Курбан гаете районыбыз мәчетләрендә киң билгеләп үтелде. Ул барлык санитар эпидемиологик таләпләрне үтәп узды. 20 июльдә Ялчыгыл мәчетеннән иртәнге намазга азан яңгырады. Иртәнге намаздан соң Коръән сүрәләре, бәйрәм вагазы укылды. Имам Мөхтәсиб Фатих хәзрәт Нуруллин вагазында курбан чалу фазилиятләре турында бәян итте. Гаеттә район башлыгы Разиф Кәримов мөселманнарны бәйрәм белән котлады. Игенчелек тармагына исә киңрәк тукталды. Без инде районыбыз белән соңгы елларда республикадагы беренче урынны ала торган район, ул инде бер гектарга чыга торган уңыш буенча да, тулай җыен буенча да әле кичәгә кенә үземә Кабинет министрда 8 августта чыгыш ясар өчен докладны карап тордым. Мин эшләгән дәврдә генә 15 елдан быелгы елны кертмичә 1 миллион 100 мең тоннага якын икмәк җитештерелгән шушы районында. Бәйрәм намазына мәчетне ике катнада мөселманнар җыелып, гаит намазы башкарылды. Курбан бәйрәме һәр йортка тынычлык, бәрәкәтле көннәр алып килсен. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.